Той табынының түрінде орын алған шәкшәкләр. Бүген килен күштән өчен бар да тәмле яшәкләр. Эхымы, шәкшәкләр, шәкшәкләр ширбәтле. Килен пешергән шәкшәктән авыз иттегез әле. Эхымы, шәкшәкләр, шәкшәкләр ширбәтле. Иң матур теләкләрне дә әйтеп үтегез әле. Кәрәбәдәй шәкшәкләр бит туйларының зур бизәге. Бәхет шатлыктан тезелгән аның һәрбер кисәге. Эхымы, шәкшәкләр, шәкшәкләр ширбәтле. Килен пешергән шәкшәктән авыз иттегез әле. Эхымы, шәкшәкләр, шәкшәкләр ширбәтле. Иң матур теләкләрне дә әйтеп үтегез әле.